Дети, родители, вот как Юк, балалар үзләре шулай ясадылар. Ә, совместно. Бик матур. Нәкъ авылы кебек әйе. Чын, чын, зима настоящая наша. Яши белеп яшиләр авылның бөтен яклап та. Мондыен да саталар, консервировать итеп тә саталар. Яйца так разноцветные Бу яйца. теге тавык, теге кара тавык. Серый да тавык үстерәләр, сами же делают колбасу. Я покупаю это специально. Сколько разновидностей у вас продукции? Ничә балык сезнең хәзер? Хәзер ял иттерәбез, потому что кыш көне 2 ай булырга тиеш безнең. По-русски можете говорить. Ял иттерә торабыз. Уже авылында зират коймалары куелмыйча калынды. Куеп бетерү эшләрен дә безгә ясап калдырдык. Бу эшләр инде, хөрмәтле авылдашлар, үзара салым программасында актив катнашуыгызның нәтиҗәсе. Үзара салым программасы 2014 елдан бирле эшләп килә. Сказать про идентификацию. Перед тем, как мы начнем осенние мероприятия, это взятие крови и вакцинацию, мы начнем все мероприятия с идентификации. Что это значит? Это мечение животных и учет его в специальной системе учета. Маркование и мечение животных будет происходить бесплатно для владельцев граждан. Мәдәният хезмәткәребезнең башлыгына мактау грамотасы бирелде. Чөнки мин шул авылым җәүһәрләренең иң өлкән солисты. Бардык Җәвиткә, Миткә, бардык Җырлыйк әлегә. Әмма дә ләкин безне шушындый матур күлмәкләр белән сөендерделәр. Тик безнең аякларыбызда читекләребез юк. Без районга менә шушыны мөрәҗәгать итәсебез бик искергән. 2 ел инде безгә шушындый обещание белән калдылар. Тут большая охранная зона, а клуб на 100 мест там не поместился, соответственно, сейчас идет перепроектирование клуба на 50 мест. И последующем уже вот на 4 клуба у нас проект экспертизы вышли по всему району. А на этот клуб в ближайшее время тоже ожидаем, что выйдет новый проект уже с экспертизой, и мы его заявим в программу. 10 еллар элек Күлбашның юлы бик начар иде. Основаниесеннән алып юлны ясадык. Зур урам дигән урамда. Улица Большая. Менә шул тизлектән тотынды зур машиналар җиргә. Шулар җирү нәтиҗәсендә безнең юл җимерелде. Менә аны хәзер төзәтеп китерә кирәк. Сезгә шундый мөрәҗәгать, зинһар өчен онытмагыз шул урамны. Нормально, нормально, щебень там лес. А вы на весну запланируете, значит, если нет, к нам обратитесь. А там нужно сделать грейдерение и катком еще раз пройти. Она будет шикарная дорога, она хорошая дорога. Но вот нужно отгрейдерить и еще раз укатать. На обслуживании находится три скважины. Емкостей в башне Рожновского здесь не было. Есть обычные емкости. Все три башни лицензионные. Анализы все замечательные. Но у нас в данном поселении в октябре месяце случилась такая ситуация. Чәчеп барам кызларга име, миңа эт ышынып килеп чыкты. Җыри алмый балалар, безнең авылны эт басты. Күпер, и шуның өстенә менә минем аңлавым буенча Кипинекка китәме инде безнең бу акчалар, җыйган акчалар? Нишләп безнең таш урам әзрәк кенә рәтләнми? Буквально на этой неделе ВКонтакте было: автобусы ходят в Апастово. Я посмотрела, оказывается, из Казани у нас в Апастово идут из двух, от старого автовокзала и от сейчас, который автовокзала, ой, железнодорожного вокзала Казань-2, уходят по 10 автобусов. Значит, на одно Апастово получается по 20 автобусов. А на нас, как говорится, мы здесь входит и Верхний Услон-Булай. Обслуживает, почему нет? Высокогорский, извините, Высокогорский район обслуживает. И наши здесь села. У нас обслуживает эту дорогу один автобус. Кемгә шалтыратсам да, иң беренче җавап булып миңа: «Сиңа площадка кирәкме? Исәнме, юк, хуш юк», гел шул сорау сүз булды. Ул площадкаларны эшләделәр, Алланың рәхмәте яусын. Ринат абый садик сорады шулай, Аллага шөкер, садиклы булдык. И биш авылда балаларга уйнарга площадкалар булды. Ләкин менә Раилә белән дә без аны бик күп хәл иттек инде, ул башта төзелеп бетмәде. Хәзер аның бөтен горкалар да менә мондый биеклектә. Кечкенә балалар шуып төшә дә, шалт итеп баш белән ташка төшәләр. Аңа ком салмадылар, авыл малайлары белән җыелып егетләр салдылар ком. Менә, Ахмед, к вам вопрос. А будет ли дополнительные там какие-нибудь, там ни ограничений нет, аның кырыйларында ни ограждений нет, Вы знаете, ничего как, это, нет? наверное, больше вопрос, наверное, не к Ахмеду. Нет, нам сказали, Ахмед Подождите. должен дорешить. Подождите. Подождите, значит, он же не решал, он чиновник, он работник исполкома, а не решал. Да? И он не решает эти вопросы. Это вопрос, наверное, больше к вашему исполкому.